суланып, гөмүргө дип яккан утыбыз тиргизирге насип булар микен? Бирөө гына калды шырпыбыз, соңгы шырпы өзгелene көңүл, айырмасын бизни кара түн. Их кабынсайды ушагыбыз, соңгы шырпы, соңгы үмүтүм. Соңгы шырпы сүнө көрмөдүп, тынып калды кинет жилде. Жиллерде бит аңлый хәлләремне, аңламыйсың бары син генә. Соңгы шырпы өзгәләнә күңел, айырмасын бизни кара түн. Их кабынсайды ушагыбыз, соңгы шырпы, соңгы үмүтүм. Яктыларның кадрин белебез шул, калгач кына кара түннәрдә. Насип микәнни соң сөюләрне?